Сәлам, шаяннар! Эфирда инспектор Самат. Юл билгеләрен белү мөһим, ләкин аларны өйрәнү авыр дип уйлыйсыңмы? Ялгышасың! Бергә без барысын да бик тиз өйрәнербез. Хәтерлисезме бу билгене? Аның исеме ничек? Әйе, бу җәяүле билгесе. Ә бүген без бер юлы ике билге өйрәнербез. Мин аларны игрәкләр дип атыйм. Ни өченме? Чөнки алар бик нык ошаган. Исемнәре җәяүле өчен юл асты һәм юл өсте билгеләре. Билгеләргә игътибар ит. Алар икесе дә зәңгәр су төстә һәм аларда кеше ясалган. Беренчесендә кеше баскыч буйлап аска төшә, ә икенчесендә менә. Кая барасың ул дисеңме? Киң юл булган урыннарда гади җәяүле билгесе булу куркыныч. Шуңа күрә менә бу билгеләрне уйлап тапканнар. Җәяүле алар ярдәмендә зебраны һәм светофорны эзләми, ә юл аркылы бик җиңел генә чыга. Бу билгеләр булган җирдә баскычлар була. Менә карагыз. Җир астында һәм җир өстендә махсус тоннельләр. Юлны чыгарны әлеге ышыклары иң куркынычсызы булып санала. Чөнки җир астында да, җир өстендә дә машиналар йөрми. Ә хәзер өйрәнгәннәрне ныгытыйк. Кайсы сурәттә җир өсте билгесе ясалган? Әлбәттә! Юл билгеләре белән дус булсак, алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килер. Ә бүгенгә сау булыгыз!